Русиядә татар я булмаса башка милли азчылык вәкилен президент итеп сайлау ихтималы ай-һай бик чынбарлыкка ошарлык түгел. Моны Америкадагы сайлауларны Русия белән берничек тә чагыштырып булмый. Төрекләрдә бер сүз бар, өскә төкерсәм мыек, аска төкерсәм сакал дигән. Шундый аргументлар ишеткәнем бар минем. Трампка бирәбез, чөнки Байден ул Россиягә каршы диләр. Алайса нәрсәгә син кире күчеп китмисең теге илгә дип сорасы килә минем. Кешеләр, әйе, әлбәттә дип мин тыңлыйм гына инде хәзер. Бүгенге сөйләшүне якынча 4 ай элек булган бер вакыйганы искә төшереп башлыйк әле. Кайберәүләр әле хәтерлидер, 1 июльдә федераль хакимият Русия Конституциясенә үзгәрешләр кертүне хуплаттыру максатында халык тавышын җыю чарасы үткәргән иде. Бихисап һәм күп очракта бер мәгънәсез шул үзгәрешләрнең заруриятен федераллар Русия суверенитетын ныгыту, башка илләрдән, бигрәк тә Америка тәэсиреннән аерымлану кирәклеге белән дә аңлатты. Кайбер үтә дә патриотик төркемнәр элекке Конституция гомумән американ белгечләре тарафыннан язылган диюгә барып җитте. Ярар, алдап-йолдап булса да, бу үзгәрешләрне кабул иттерделәр, Русияне Америкадан аерып куйдылар, дияргә була инде алар әйтүенчә. Моңа ярты ел узды хәзер һәм, көтелмәгәндә, шушы атна башында Русиядәге җәмәгатьчелек фикерен өйрәнү фонды мондый хәбәр таратты. Америкада узган президент сайлаулары һәм аның нәтиҗәсе белән һәр икенче русияле кызыксына икән. Төгәлрәк әйтсәк, халыкның 53 проценты. Русия элитасы өчен ачы хакыйкать шул, илдәге сәясәт, тышкысы да, эчкесе дә, ошыймы бу, ошамыймы, Америкадагы хәлләргә нык бәйләнгән. Һәм моны кәмит референдумнар белән генә бетереп булмый. Трампмы, Байденмы дигән сорау Русия халкын һаман кызыксындыра. Бүген без шул хакта сөйләшербез. Әңгәмәдәшебез, Кушма Штатларның Флорида штатында яшәүче Мәдинә Әпсәләмова. Хәерле көннәр, Мәдинә! Исәнмесез, Кәрим әфәнде. Бер атна элек Америка Кушма Штатларында чираттагы президент сайлаулары узды. Сайлау түгел, сайлаулар дип махсус басым ясарга кирәк, чөнки тавыш бирүне анда һәр штат аерым үткәрә. Үз кагыйдәләре нигезендә үзе оештыра, тавышларын да үзе саный. Син яшәгән Флоридада сайлау ничек узды, Мәдинә? Безнең штат, безнең штат бик swing штат диләр инде. Тегендә монда әйләнә торган штат. Шуның өчен Флорида штатын без бик борчылып көтеп тордык, чөнки башларда әйтәләр иде, Флорида штатын кем алса, сайлауларны шул җиңә дип. Ләкин караганда, дөресен әйткәндә, безнең Флорида штатында 22 тавыш бар иде. Ул Флорида штатын алучы Трамп булды, бүгенге президент. Ләкин сайлауларның нәтиҗәсендә президент булып Байден чыкты. Шуның өчен Флориданың көнчыгыш Флоридасы, Флоридада күп, күбрәк демократик булган, демократ кешеләр яшәгән өчен көнчыгыш Флоридада безнең демократ кешеләр җиңде. Ләкин Флориданың бөтенсенә караганда Трампчылар, дөресен әйткәндә, республикан кешеләр җиңделәр. Флорида ярым утравы штаты ул бит инде җылы яклар, әйеме, безнең өчен, безнеңчә әйткәндә. Һәм анда, минемчә, теге олы яшьтәгеләр, пенсионерлар күп яши. Бу да тәэсир иткәндер сайлау нәтиҗәләренә. Бәлки, менә ул безнең шундый әйбер бар. Астагы штатлар безнең Флориданың көнчыгыш көнчыгыш каунтилары, көнчыгыш районнары дим инде. Көнчыгыш районнарында күбрәк динамик яшьләр яши. Чит илләрдән килүчеләр күп, чит илләрдән килгән иммигрантлар күп. Шуның көнчыгыш яклары безнең демократ булды. Ләкин эскәрәк барганда шундый бер аксиома шикелле әйбер бар инде. Флориданың Төньягына чыккан саен, син Американың көнчыгышына таба барасың, диләр. Шуның өчен авыл районнары, безнең монда урбан инде, шәһәрләр күбесенчә, ә Флориданың өстәгерәк якларына барган саен, анда авыллар, фермалар башлана. Трамп яклы сайлаган кешеләр, алар күбесенчә республикан. Шуның өчен һәм алар авыл эшчелекләре инде, авылда эшли торган реднеклар дигән кешеләр. Шуның өчен Флориданың төньякларындагы кешеләр дә күбесе Флориданы сайладылар Трампны. Э, Бу... Пенсионерларга килгәндә, пенсионерлар чит илләрдән киләләр, э, төньяклардан да киләләр. Укыган кешеләр булалар күбесенчә, Канададан күчеп килүче кешеләр була. Алар менә безнең бинада яшәүче бер апа, ул Нью-Йорктан килә. Э, бу елны ул махсус ул әйтә, мин килдем шушы сайлау вакытына ди. Чөнки бу вакытта килеп, тавышымны мин Нью-Йоркта түгел, Нью-Йорк ул болай да демократ штат, мин Флоридага бирер өчен. шушы сайлау вакытында монда күченеп килдем ди. Әле ул бераз берничә атна соңарак та килә ала гадәттә. Ягъни менә бу син әйткән swing state, татарча тәрҗемә итсәк аны тибрәлүчән штат булганга күрә, Флоридада инде теге демократлар өчен тавыш бирү файдалырак, чөнки алар күпчелек республиканнарны ничектер теге бизмәнне үз ягына алыштыра ала, шулаймы? Дөрес, шулай була, әйе. Кайбер штатларда тавышларны санау әле дә дәвам итә. Һәм бу еш кына үзенә күрә бер формаль коллизия тудыруга китерә. Тавыш санау әле тәмамланмаса да, аерым штатларның кайсы намзәтне ныграк яклавы инде ниндидер бер мизгелдә билгеле була һәм шул намзәтнең җиңүе игълан ителә. Җиңелгәненә бу, әлбәттә, һич кенә дә охшамый. Элегрәк Буш Гор белән шулай булды, аннары дүрт ел элек Трамп Клинтон белән, быел исә шул ук хәл Байден Трамп белән кабатлана. Бу мизгелгә вазгыять ничегрәк анда, Мәдинә? Менә бу елны карасаң, бу тарихта бер дә кабатланмаган әйбер диләр бер яктан, чөнки сайлауны җиңүче кешене хәзерге булган президент гадәттә котлый. Монда Трампның котлауның К хәрефе дә күренми әле. Әле ул һаман да кешеләрне, штатларны берәмтекләп ул судларга биреп, судлар буенча яңадан кабатлануга чакырып, гадәттә бер проценттан әзрәк тавыш санында разница булса, диләр, шул вакытны сайлауга тагын да кабатлан бөтен тавышларны саныйлар, диләр. Ләкин бу елны монда бер проценттан күбрәк тавышучылар булды. Әйтәләр, менә 200 тавыш булса, 1000 тавыш булса, ярар, берничә мең тавыш булса, сайлап була, мәгънәсе бар, диләр. Ләкин монда карыйбыз, Пенсильваниядә бүгенге, бүген хәбәрләрдән караган идем, 45 мең аерма бар бугай бөтен Трамп белән Байден алдында, Трамп Байден алда бара. Шуның өчен монда Трамп сугыша, бөтен штатларны бирә, бөтен Твиттердан кычкыра, истерика аның диләр хәзер инде көлеп әйтәләр. Ул әйтә, без җиңдек ди. Ә караганда популяр тавыш сайлау тавышы буенча да, тавыш биргән электорал тавышлар буенча да Трамп җиңгән кеше түгел. Җиңүче хәзер Байден. Ләкин менә бу транзицияне хәзер хөкүмәт икесе бергә эшләргә, иске хөкүмәт белән яңа хөкүмәт бергә эшли башларга тиешләр. Ләкин андый мөмкинчелек бирмиләр, аларга фондлар бирмиләр, аларга офис җирләре бирмиләр. Бөтен яктан Трамп хәзер сайланган Байденны саботажлый булып чыга аның эшләрен. Ә менә аның мәхкәмәгә бирүләре уңышка ирешә аламы ул аның аша? Аны тагын мин теге хәбәрләрне карап торгач, берничә, менә кичә кич белән карадым, бүген карыйм, күп Трампның үзенең башында республикан кешеләре булган штатлар да, Джорджия мәсәлә, алар әйтәләр, а, юк, Джорджия санала, Невада мәсәлә, Невада әйтә, юк, без санамыйбыз, диләр, безнең сайлауларыбызда фальсификацияләр булмады, диләр, безнең сайлауларда фейклар булмады, бездә ялгыш бюллетеннар булмады, диләр, без бармыйбыз, диләр. Пенсильвания шулай ук. Күп штатларны бирәләр, күп штатларны судка бирә, ләкин ул судтан судьялар, федераль судьялар, хакимнәр алар кире җавап кага, юк, сезнең бернинди дә монда доказательствогыз юк диләр, шуның өчен без сезнең бу судка бирүегезне кабул итә алмыйбыз диләр. Нәтиҗә хәзергә әле нәтиҗә юк, чөнки аларның кулга алырлык бернинди көчле бер эвиденслары, бернинди исбатлары юк. Дәлилләре, дәлилләре юк инде. Дәлилләре юк, ия. Бу кайбер штатлар аны алдан ук билгеләп куйган инде кануннарында, әгәр дә ике намзәт арасындагы аерма, мисал өчен, 1% кына булса, я булмаса ярты процент булса, ул яңадан санау автоматик эшләнә. Мисал өчен, шул ук Флоридада бар бу таләп, һәм тагын, минем аңлавымча, Джорджиада бар. Висконсинда, Висконсинда бар. Ягъни Бу ситуация инде алдан каралган һәм штат кануннары моны билгеләп куйган һәм ничектер ул механизм моңа кадәр дә эшләп килде, быел да эшләр дип өметләнәләр Америкада, белүемчә. Менә син әйттең, Флоридада республиканнар үзләренә кирәк 22 тавышны инде алдылар дип. Менә бу 22 саны ул бит, аңлатып китик әле караучыларыбызга, тамашачыларыбызга, Америкада Президентны турыдан-туры сайламыйлар, аны сайлау коллегиясе сайлый. Менә шуның турында сөйләп кит әле. Ну, менә минем кызым, аңар ун яшь, Зифа, аның белән дә бу мәсьәләне сөйләштек. Монда без тавышны туп-туры президентка бирмибез. Без бу тавышны президент сайлау коллегиясе дигән электорларга бирәбез. Ягъни һәрбер шәһәр, һәрбер штатның Һәрбер илнең диик, монда чөнки федераль илләр шикелле аларның хөкемнәре, һәрбер штатка без, һәрбер штатның үзенең зурлыгына күрә дә үзенең электорлары бар. Мәсәлән, Флоридада ул 22, Невадада ул 6. Бер-ике тавышы гына, бер-ике электоры гына булган штатлар да бар. Бөтенесен дә тупласаң, Флоридада 538 электр бар. Ягъни без тавышларыбызны сайлап аларга бирәбез, алар ул тавышларны кулланалар президент сайлауга. Хәзер Флориданы шундый бер кызык әйбере дә бар. Мәсәлән, Флориданың 50 процент һәм бер тавышын республиканнар җиңсә, тавышның 22-се дә, бөтенесе дә, ягъни бөтен Флорида штаты президентка тавыш биргән шикелле, шул шул президентка китә. Күпчелеккә китә. 49 тавыш, мин, мәсәлән, мин демократ, мин демократларга биргән булсам да, минем тавышым Трампка киткән булды безнең бу тапкыргы Флорида сайлауларында. Шуның өчен моны бер яктан хаксызлык диләр, чөнки дөрес түгел бит инде popular vote мәсәлә, мәсәлән, Клинтон вакытында узган сайлауларда Клинтон берничә миллион буенча кеше санын сайласа, Трампны җиңде. Ничә, 3 миллион диләрме, 5 миллион диләрме, истә түгел инде. 3 миллион, 3 миллион. Ягъни булып чыга, кешенең, халыкның күпчелеге Трампны, ай, Клинтонны сайлады, ләкин бу электораль коллегия. Коллегия буенча шул электорлар сайлаган өчен булып чыкты, Трамп җиңде. Моны формаль яктан, әйе, аңлатып китик әле тагын бер кат кабатлап. Америка ул чын мәгънәсендә федератив дәүләт санала. Һәм аны, аның исеме дә бит Кушма Штатлар дип атала, әйеме? Ягъни, мәсәлән, илнең үз исеме дә юк, ул фәкать шунда берләшкән штатларның берлеге. Шуңа күрә дә президентны, ул инде бөтен шушы берләшмәнең җитәкчесе санала, шул штатлар сайлый булып чыга. Шуңа күрә дә тавыш биргән очракта да бөтен ил буйлап җыелмый ул тавыш, Менә Россиядагы кебек. Ә фәкать штатлар үзләре хәл итә. Мисал өчен, Флоридада күпчелекне республиканнар казанган икән, димәк, Флоридадан китәчәк, менә бу сайлау коллегиясенә китәчәк вәкилләр тулысынча республиканнар китә, чөнки штат республиканнарны сайлады. Шул ук хәл бар штатта диярлек кабатлана, фәкать, минемчә, Мэн һәм Небраскада гына башка тәртип, анда күпчелек хәл итә, чыннан да, мисал өчен, анда өч вәкилдән икесен республиканнар казана икән, димәк, икесе аны яклап тавыш бирә, ә берсе инде демократларны яклап бирә. Менә шундый сайлау коллегиясе американ президентын менә шулай үзенчәлекле итеп сайлаудан Русиядә кайберәүләр көлгән була, бу янәсе ниндидер архаик систем, демократик түгел, Ул бер сайлаучы, бер тавыш принцибын боза. Путин үзе моны берничә мәртәбә шулай мыскыллап телгә алганы бар. Минем реакция моңар бик бик кызык мәсьәлә бу. Хәзер төрекләрдә бер сүз бар, өскә төкерсәм мыек, аска төкерсәм сакал дигән. Минемчә, минем үземнең шәхси фикерем нәкъ шушындый була. Чөнки бер яктан Мэндагы кешеләрнең тавышы да бик мөһим, әлбәттә. Ләкин илнең бөтенесе дә 5 миллион кеше күбрәк бер кешегә, бер кандидатка тавыш бирә икән, шул мандагы кешеләр аркасында гына бөтен бу 5 миллионны да син теләмәгән кешегә бирү, минемчә, бик дөрес түгел. Ләкин икенче яктан, хак дисәң, аларның хакына да кермәскә тиеш. Керелмәскә тиеш. Әйе, әгәр дә дәүләт федератив, чын федератив икән, димәк, анда инде ул федерациянең аерым субъектларының фикере искә алынырга тиеш. Алар нәрсә дә булса хәл иткәнен күрсәтергә тиешләр, хәл итергә сәләтле булуын күрсәтергә тиешләр. Менә хәзерге очракта Русия белән чагыштырганда, ул да федерация санала, ләкин тавышлар барсы бергә шутлана, исәпләнгән, исәпләнү сәбәпле, урыс өлкәләр, әлбәттә, алар күпчелектә, алар һәр нәрсәне басып китә, шуңа да Русиядә татар я булмаса башка милли азчылык вәкилен президент итеп сайлау ихтималы ай-һай бик чынбарлыкка ошарлык түгел. Моны Америкадагы сайлауларны Русия белән берничек тә чагыштырып булмый. Русия белән дә чагыштырып булмый, элек Төркия белән чагыштырып буладыр, Төркия белән дә чагыштырып булмый. Мин үземнең үткәнемдәге үземнең экспириенсымнан әйтәм инде, яшәгән илләремдә. Шуның өчен монда Америка ул минемчә уникаль бер ил. Андагы кешеләрнең Трамп килгәнче рәхәтлек, монда бөтен кеше иске президент, яңа президентны котлыйдыр. Андый әйберләр бүтән мин белмим. Тавыш Тавыш бирү алдыннан гына Азатлык радиосы Кушма Штатларда яшәгән кайбер татар-башкортлардан кемне һәм ни өчен сайлавы турында сорашкан иде. Кемне сайлау, һичшиксез, һәркемнең үз эше, әлбәттә. Алай да Америкадагы татар эмиграциясе мондый сәяси һәм еш кына бәхәсле вакыйгаләргә ничек карый? Мин бик импульсив кеше. Мин бик импульсив кеше, шуның өчен мин мин аңлата алмыйм. Мин менә ачуым чыга, сөйләшкән бөтен кешеләр белән әйтәм. Безнең халыклар, монда татар яшәгән кешеләр, күбесенчә, монда э, эмигрировать итеп килгән кешеләр дим, безнең нәсел кешеләре. Советский Союз, Советлар э, иле таралганнан соң монда килгән кешеләр, алар яңа, яңа эмиграция дибез инде аңа. Яңа эмиграция. Алар Элеккегеләрне мин әйтмим, алар инде америкалылар. Әмма аларның алар монда туып үскәннәр, алар мондагыны беләләр, алар советны белмиләр аның хәтлек. Ләкин без, без чит илдән, без Россиядән монда килгән кешеләр. Беребезнең дә кире кайтып киткән кешене мин белмим. Алар бу илне хурлаучы кешеләрне беләм мин. Алар э, Россиядән килүче кешеләрне беләм. Алайса нәрсәгә син Трампка тавыш бирәсең? Трамп Американың А хәрефенә дә туры килә торган кеше түгел, минемчә, чөнки ул ялганны, чөнки ул кешеләрдән көлә, монда бик толерант бит ил бит, кемгә карасаң да. Э, кара кешеләргә карасаң да, акларга, хиспаникларга карасаң да, гейларга карасаң да, нинди халыкка карасаң да, Америка ул тулысынча бөтенесе белгә бик толерант. Ләкин Трамп 4 ел эчендә бу толерантлыкны минемчә бетерде. Ә безнең тавышлар, безнең яңа иммиграциядән килеп Монда күчеп килүче кешеләр, алар бөтенесе дә, бик күбесе, менә кемнәр белән сөйлим, бик күбесе алар Трамп яклыйлар. Алар әйтәләр, менә шундый э, аргументлар ишеткәнем бар минем. Трампка бирәбез, чөнки, чөнки Байден ул э, Россиягә каршы диләр. Алайса нәрсәгә син кире күчеп китмисең теге илгә дип сорасы килә минем. Кешеләр, иә, әлбәттә дип мин тыңлыйм гына инде хәзер. Дус ишләр дә арасында да андый кешеләр бар. Трампны да мактаучылар бар бит. Ул икътисадны күтәрде диләр һәм дә Шушы хосусый милекне яклау мәсьәләсендә тәртип урнаштыру, ну, бигрәк тә күбесе икътисадны зур плюс итеп китерә инде. Ләкин фактларга караганда икътисадның аңа хәтле күтәрелгәне юк ич. Алар әйтәләр, менә таксларны, безнең салымнарны туктатты, ләкин карыйсың, Amazon, мәсәлән, берничә зур, алар бер шул пандемия вакытында гына ничә миллиард долларга баеган организация ул, ширкәт инде Amazon, әйме? Ул Amazon гына нихәтлеккә баеган кеше, ләкин аларның халыкка, үзләренең эшчеләренә биргән акчалары аларның күтәрмәде. Аларга салымнарны җиңеләйттеләр, ләкин аның үзенең эше, эш, эш, эшләүче кешеләренә алар бит арттырмадылар, минималь эш бәясен, хакын алар күтәрмәделәр. Шуның өчен ансы да бик дискуссиягә ачык мәсьәлә, икътисадны күтәреп күтәрмәү. Кытайга булган аның басымы. Әйе, ансы бик әйбәт булды бер яктан, чөнки андагы уйгурларга куйды, анары монда Кытайны Кытайга каршы Кытайның бөтен җирне басып алуына әйбәт дип әйтте инде, димә. Ләкин хәр карыйбыз, менә соңгы чыккан э, таксларны, үзенең таксларын ул беркемгә дә күрсәтми Трамп. Аны ачып караганнан соң, э, New York Times бугай, или Times, Times, New York Times аны э, ачыклаганнан соң, ул үзе монда э, Трамп э, салым түләмәгән, ләкин карыйбыз, аның э, Кытайда эшләгән үзенең организациясендә алар ул анда йөз меңләрчә доллар салым түләгән. Ансы да бик кызык. Я, мәсәлән, үзенең теге баннерларны э, митингларда куллана торган бу мага шапкалары бөтенесе дә алар бит Кытайда ясала. Бер яктан син халыкка әйтәсең, Кытай начар дисең, икенче яктан син принципиаль яктан да булса, ул мага шапкалары белән байракларын син нәрсәгә аларны Америкада ясатмыйсың? Диләр. Э, без сүзне татар эмигрантлары турында башлаган идек. Ә элекке совет җирләреннән килгән башка эмигрантлар ничегрәк? Алар бер-берсеннән аерыламы, уртаклыклары, аермалыклары нинди? Э, сайлау кан э, ягыннанмы? Бөтен теге илләрдән килгәннәрне белмим, безнең илләрдән килгәннәр тагын шул ук мәсьәләгә әйләнә. Безнекеләр әйтәләр, мәсәлән, Трамп әйбәт, мондагы бизнесны әйбәтләтә диләр. Ләкин син карыйсың, менә иммигрантлар начар диләр, ой, каралар диләр, чуркалар диләр, анары э, рубероидлар диләр, име, анда әйберләрне мин бер дә яратмыйм, мин анда әйберләргә бер дә толерант түгел. Ләкин алар әйтәләр, менә алар монда ятып, эшләмичә акча гына алып яталар диләр. Ник син дә шулай эшлисең? Аларның бик күбесе әйтәләр, Трамп бик яхшы диләр, безгә бик әйбәт диләр, бу мексикалылар кирәк түгел диләр, каралар кирәк түгел, ара эшләми диләр. Ә син үзең ничек килгәнен оныткан буласың бит инде алайса. Быелгы президент сайлауларына җәй башында яңа көч белән кабынып киткән Black Lives Matter, татарчалап әйтсәк, кара тәнле гомере дә газиз хәрәкәте зур тәэсир ясады. Америка Кушма Штатларында полициянең кайбер кара тәнлеләргә карата рәхимсезлеге аркасында башланган бу протестлар әле дә дәвам итә. Җәмгыятьтә бу уңайдан барган кызу бәхәсләр анда яшәүче татарларны да ничектер читләтеп узмады. Син моны ничек күзәтеп бардың? Безнең Флоридада, безнең яшәгән шәһәрдә андый хәлләр булмады. Безнең монда күбесенчә яһүдләр яши. Нью-Йорк якларында булды, икенче шәһәрләрдә, икенче штатларда булдым. Э, минемчә дөрес түгел, бераз э, чыннан да туктатырга кирәк ул мәсьәләне, чөнки BLM белән, Black Lives, э, Lives Matter белән riot ясап, кешеләрне хулиганнар, алар бер-берсенә катнашты. То есть кайсының BLM, кайсының гадәти преступник икәнен без белә алмадык. Шуның өчен бөтенсе дә, бөтен БЛМлар, бөтенсе дә бергә шул кара райт кешеләре булып саналды. Райт Ягъни райт дигән чуалышлар инде. Әйе, менә э, кибетләрне ватып, урлап йөрүче шул кешеләрне. Әйтәләр, БЛМ үзенчә ул чыннан да кара хаклар монда, кара кешеләрнең хаклары бик монда тапталган, ләкин Э, караганда, менә хәзер БЛМны бөтен кеше шул преступниклар гына дип уйлыйлар. Сан-Францискодагы татар оешмасы активисты Туран Апакай бу уңайдан Facebook аша американ татарларына мөрәҗәгать белән чыккан иде. Һәм анда болай диде. Бу тарихи вакыйгалар турында белемебезне арттырган саен, безгә күп нәрсәләр яхшырак аңлашыла башлый. Мисал өчен, илдәге кара тәнәләргә карата Полициянең бәгырьсезлеге, аңа ышанмау бер дә яңа нәрсә түгел. Үзләренә карата мондый мөгамәләне афроамериканнарның берничә буыны күреп килде. Ә татарларның яңа буын эмиграциясе мондый нечкәлекләрне аңлыймы? Минемчә, бик аңлап бетермиләр. Чөнки монда минем күргән менә кешеләр бар, алар туп-туры Америка хәбәрләрен укучы кешеләрне мин бик Белмим, бәлки минем танышларым андый түгелдер. Күбесе укыйлар урысчага тәрҗемә ителгән чыганакларны. Ә анда ничек бирелгәне билгеле була. Миңа шулай тоела. Ягъни татарыбыз читкә китеп, башка илгә күчеп китсә дә, барыбер рус телендәге мәгълүмат чараларына бәйле булып кала инде. Шулай була, кызганычка каршы. Сөйләшүебезне тагын шул президент сайлавына кайтып тәмамларбыз инде, Мәдинә. Соңгы сүзне, әйдә, син әйт инде. Киләсе президент кем булачак? Киләсе президент Байден булачак дип өмет итәбез, Алла бирсә, шуның өчен. Менә бүген мин укыдым, Байденның транзициясендә э, э, яңа чит илләре бүген Германия э, Германия кичә кичә дип уйлыйм, Германиянең, Франциянең, э, Англиянең башлыклары белән, ил башлыклары белән сөйләшкән. Бүген инде аның турында ул хатлар яза башлады, рәхмәт хатлары, нинди аларның э, ничек бергә эшләүләрен күрсәтәчәк. Берничә көн элек прививкалар турында сөйли башлады. Бу безнең әллә кайчаннан бирле зур итеп гыйлем буенча ачыкланган президенттан ишетәсе килгән хәбәрләр булып чыга. Чөнки элеккеге, менә бүгенге, менә хәзерге президент безнең Трамп, ул бөтен әйберләрне, хәбәрләрне, кешене эштән атуын ул күбесенчә Твиттердан гына җибәрә. Ләкин безнең официаль яктан әйбәт итеп язылган, дипломатик яктан дөрес булган әйберләрне без бик күрә алмыйбыз. Э, өмет итәм, күрә башладык та, әле транзиция булса гына да, Байдендан без бу матур итеп аңлатылган, дипломатик, ялмый торган хәбәрләрне күрә башладык. Шуның өчен Америка кире әйбәт ил булыр дип ышанабыз, чөнки 4 ел эчендә, минемчә, ул таркала башлаган инде. Кушма Штатларның Флорида штатында яшәүче Мәдинә Әпсәләмова булды безнең бүгенге әңгәмәдәшебез. Рәхмәт, Мәдинә. Рәхмәт, Кәрим абый. Бүгенге сөйләшү азагында тагын бер күзәтүем белән уртаклашыйм әле. Ул да Русия-Америка бәйләнеше, аеруча Американың урыс сәяси тормышында алып торган урыны турында. Хәзер киңкүләм мәгълүмат чараларының платформалары айлап түгел, көнләп үзгәреп торганда, сәяси мәгълүматны да без, нигездә, гәзит я телевизордан түгел, ә социаль челтәрләрдән, Твиттер, Телеграмнардан күреп алабыз. Күзәтүем шундый, әгәр дә Телеграмдагы урыс каналлары американ сайлауларына багышлаган игътибарын, тәнкыйтен, төпченә-төпченә җитешсезлекләрен эзләвен Русиянең үзендә оештырылган сайлауларга да багышласа, анда да чын сайлаулар, чын ярыш, гадел көндәшлек урнашыр иде дигән өмет чаткысы була ала. Студиядә сезнең белән Кәрим Камал булды. Яхшыга, камиллеккә өметләнеп яшик.